Я хочу пойти в школу. Минем мектепке барасым келе. Минем мектепке барасым келе. Минем мектепке барасым келе. Я хочу пойти домой. Минем үйге кайтасым келе. Минем үйге кайтасым келе. Минем үйге кайтасым келе. Я не спущусь. Мин düşмейм. Мин düşмейм. Мин düşмейм. Хочешь пойти со мной завтра в кино? Иртеге минем белән кинога барасың киләме? Иртеге минем белән кинога барасың киләме? Иртеге минем белән кинога барасың киләме? Да, я завтра хочу с тобой идти в кино. Әйе, минем иртеге синең белән кинога барасым килә. Әйе, минем иртеге синең белән кинога барасым килә. Әйе, минем иртеге синең белән кинога барасым килә. Хочешь спать или учить татарский сейчас? Син хәзер йокларга телисеңме, яки татар телен өйрәнергә телисеңме? Син хәзер йокларга телисеңме, яки татар телен өйрәнергә телисеңме? Син хәзер йокларга телисеңме, яки татар телен өйрәнергә телисеңме? Я хочу изучать татарский сейчас. Мин хәзер татар телен өйрәнәсем килә. Минем хәзер татар телен өйрәнәсем килә. Минем хәзер татар телен өйрәнәсем килә. Вы пьете кофе или чай по утрам? Сез иртә белән кофе яки чәй эчәсезме? Сез иртә белән кофе яки чәй эчәсезме? Сез иртә белән кофе яки чәй эчәсезме? А вы, друзья, по утрам кофе или чай пьете? Напишите в комментариях. Ә сез, дусларым, иртә белән кофе яки чәй эчәсезме? Фикерләрегезне язып җибәрегез.